Борын заман бер ир белән хатын торган, тормышлары шактый гына факир булган. Асраганнар бер кәҗә берлә бер сарык, болары булган берсеннән берсе арык. Әйтә бер көн ире, кара монда хатын, үзең яхшы беләсең бит печән хакын. Китсен бездән чыгып кәҗә белән сарык. Ашап ята бушка гына алар азык. Хатын күнде. Диде, ирем ярар, ярар, бу икене кумаклыкка булсын карар. Кәҗә берлән сарык хәзер китсен бездән. Аларны соң асрап торып ни файда бар? Нишли инде мескен кәҗә белән сарык? Булмый хуҗа кушканына каршы барып. Икесенә бер зур гына капчык тегеп, китте болар кырга таба сәфәр чыгып. Китте болар. Бара, һаман бара, бара, күренмидер күзләренә ак һәм кара, бара болар. Күпме баргач Алла белә, юл өстендә үлгән бүре башын таба. Курка башны кузгатырга кәҗә куркак. Күптән инде куркаклыкка сарык уртак. Баш янында болар икәү тора куркып. Әйтешәләр бер-берсенә, син тот, мин тот. Кәҗә әйтә, сарык, син көчлерәк. Сарык әйтә, син сакалбай, гайрәтлерәк. Бүре башын кулга тотып кузгатырга юлдашларның берсенең дә җитми йөрәк. Озак торгач, шунда кәҗә белән сарык бүре башын тота алмыйча куллар барып, башны икәү тотып ике колагыннан юнәлделәр капчыклары эченә салып. Бара болар. Тукталмастан һаман бара. Күрә болар, ерак түгел бер ут яна. Утны күргәч, иптәшенә әйтә сарык. Әйдә, кәҗә, куныйк бүген шунда барып. Ут янына бүреләр дә килә алмаслар, безнең анда кунганлыкны белә алмаслар. Сарыкның бу киңәшенә кәҗә күнде, әйдә, иптәш, ярар, барсак, барыйк инде. Кәҗә сарык ут янына якын барса, мискиннәрнең күз алдында менә нәрсә. Өч-дүрт бүре утырганнар каршы утка, тырышып-тырышып пешермәктә алар ботка. Кәҗә сарык күргәч ошбу тамашаны, калды куркып һәрберсенең ярты җаны. Исәнмесез, дуслар, бүре әфәнделәр! Диләр болар, күрсәтмичә курку хәле. Куаналар өч-дүрт бүре моны күргәч, аларына сарык белән кәҗә килгәч. Ашыйбыз дип бу икәвен тотабыз да, менә ничек ит таптык без боткабызга. Кәҗә әйтә. Кайгырмагыз, бездә ит күп. Ул ит белән һәр кайсыбыз булырбыз тук. Ни карыйсың? Тиз бул инде, тиз бул, сарык. Капчыктагы бүре башын китер алып. Сарык шунда капчыктагы башны ала. Барча бүре куркуыннан шашып кала. Өч-дүрт бүре хайран калып торган чакта, кәҗә һаман гайрәт чага. Ачулана. Кәҗә әйтә, мики-кики, мики-кики, капчыктагы бүре башы бит 12. Ах, уңмаган, җүләр сарык, надан сарык. Моннан зурырак бүре башын китер табып. Сарык та тиз генә аңлап ала бу алдашны. Капчыктан ук алып килә шул ук башны. Өч-дүрт бүре чынлап инде куркыштылар. Бер-берсенә күзләрене йөртештеләр. Түгел хәзер бүреләргә ашау кайгы. Тиз-тиз генә бу урынны ташлау кайгы. Ничек качыйк, ничек табыйк качу юлын? Һәрбер бүре шуңар салган бөтен уен. Торып әйтә шул арада өлкән бүре, Картайган һәм күп эшләр үткән бүре. Туктагыз, ди, мин тиз генә су китерим. Суы бик аз, безнең ботка пешәр коры. Шулай итеп, өлкән бүре суга китә. Кайтмый ләкин, озак кына заман үтә. Кайтмый бүре. Эзе дә юк, исе дә юк, мәҗлес халкы арып бетә көтә-көтә. Бүреләрне тагы курку басты. Чөнки хәзер башлыклары китеп качты. Тагын берсе суга таба китте торып, туктагыз, мин эзләп кайтыйм дигән булып. Мәгълүм инде, бу бүре дә кача шулай. Хәйлә берлән качарга юл ача шулай. Кайтмый бу да, әллә ничә сәгать үтә. Мәҗлес халкы көтә хаман, көтә-көтә. Өч-дүрт бер бүре берсе соңра кача берсе, өченчесе, аннан соңра дүртенчесе. Болар качкач кәҗә белән безнең сарык китә инде рәхәтләнеп, ирек алып. Утыралар аяк бөкләп каршы утка, болар инде тәмләп-тәмләп кенә ашый ботка. Ашап туеп рәхәт кенә тыныч кына, кәҗә сарык бу төннәрен шунда куна. Иртә берлән иртүк торып таң аткач ук, кулларында бүре башын салган капчык, тагын болар урман буйлап сәфәр итте. Нәрсә языйм? Хикәям дә шунда бетте.